Тапшыруыбызны башлап экраннар алдына Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Сунчилеев Марс Файзрахман улын чакырып алам. Бүген 23 май көнне ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Гөлсем Камиловна, улы Марат, килене Надежда, кызы Галия, кияве Реналь, уллары Марсель һәм Денис котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем гаиләдә 3нче бала булып, ярты гасыр элек якты дөньяга аваз сала. Башлап Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәпне тәмамлап, СПТУда белем ала. 1991 елны Иске Кулатканың АТП оешмасында водитель-механизатор буларак хезмәт юлын башлап җибәрә. 2008 елдан Транстехсервис оешмасында КАМАЗ машинасы йөртүче, тракторист буларак урнаша һәм бүгенгесе көнгә кадәр шушында намуслы килеш эшләп килә. 1998 елның чәчәкле июнь аенда без аның белән матур гаиләбезне кордык. Алдыбызда барлыкка килгән барлык авырлыкларны да бергә җиңәргә өйрәндек. Бәхетен, шатлыгын да бергә кичердек. Улыбыз белән кызыбыз инде үз гаиләләрен кырдылар. Марселебыз 7нче, ә Денисыбыз 3нче сыйныфта укып киләләр. Берше шатлыкларны урта итеп, авырлыклар килгәндә таянырлык, бәхетле мизгелләрне бергә кичерерлек парым син, Марс. Син безнең таянышта, ышанышта, яклаучы, саклаучыбызда. Тырыш кулларың белән төзегән хуҗалыгыбызда пар канатлар кайрылмый, балалар уңышына сөенеп, гомер күзләренә бергә атларга язсын иде. Бәхетеңнән күпләр көнләшерлек. Һәр вакыт без булык янәшә. Каршы искән җилгә бирешмичә, шатлыкларга сөенеп, мең яшә. Кайчан кайтсак киң күңелле, каршылыйсың ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә, синең әйткән җылы сүз белән. Юбилеең белән тәбриклибез, озын гомер теләп, иңелек. Һәр бер көнең үтсен шатлык белән, бәхетләргә генә күмелеп. Әтиебезгә без бик рәхмәтле. Ул безне эш серләренә генә өйрәтеп калмады. Дус да, остаз да, төпле киңәшче дә булды. Күптән инде зурлар булсак та, әтиебезнең сүзе безнең өчен әле хәзер дә закон. Әткәй һәркем белән уртак тел таба, туганнарын хөрмәт итеп яши белә. Сабыр холкы, киң күңеле, тырышлыгы, зирәклеге белән дә үрнәк ул безгә. Әле тагын әниебез белән бергә бик күп гомер бәйрәмнәреңне каршы алып, күтәренке кәеф, сәламәтлек белән яшәргә язсын сиңа кадерлебез. Без бурычлы әткәй синең алда. Бар җылыңны безгә бирәсең. Кечле рухыңны сындырмыйча, гомер елларын син сүтәсең. Хөрмәтле Марс Файзрахманович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
happy. Ey